Шул барыңды шорда Ага, молодец, аферин, Сибаржат. Сен нешейсің? мен китап оқимын. Сен білесіңбі, тоқталған жеріңні жоғалтмас үшін біз міне бейрамды шундай қыстырғыш жасаймыз. Матур, менің көрші қызыма шундай бөлек яңа елға керек. Buluşasыңбы бізге? Әлбәттә, міне яңа ел ішінде шәп бүләк була ул. Бізге неше кирәк? Фламиран, карандаш, стразалар, кайчы, циркуль һәм резин тасма. Сибаржат, син монда нәрсә? Менің принцесса буласым индианка. Әйдәгез, хәзер сайлыйбыз төсне. Син гади зәңгәр, хәзәдин ялтыравыклар. Дуслар, төрле зурлыктагы түгәрәк ясыйбыз. Хәзәдин уенчыкны белергә, үлгеч ясарга кирәк. Дуслар, безнең уенчыкның үлгече бар. Сез аны да ясарга онытмагыз. Түгәрәкне ясагач, biz уенчыкны безибез. Әйдәгез безнең шар матур милли булсын. Шуңа күрә без милли рәсемнәр. Менә кирәк крик. Ә синеке менә пираттыкы кебек күзе ябып була. Ә син чыршыга әләсеме аны. Әйдәгез хәзер ничек biz аларны безибез? Мин безим менә бу Стразиклар белән страйк. һәм бизәкләр белән. Мин сезгә менә бүген менә шундый матур бизәк, милли бизәкне. Әпсин, тепсин, бизәк, киселсен. Hoppa! Менә безнең бизәкләр әзер. Хәзер без аны кайнар клей белән ябыштырабыз. Бар яңа Аны да бирә күзен. кайнар. Кулларыгызны саклагыз. Хәзер безнең бизәкне ялтыравыклы ташлар белән бизибез. Там еще монда. Сибаржат, афәрин, бик матур ялтыравыклы килеп чыккан синең кыстыргычың. Ризаэдиннеке дә әзер булды. Менә инде матур. Искитмәле. Безнең уенчыкны элә торган өлешен тишәбез. Менә. Ишек ясадык. Сиңа да Сибаржат. Хәзер бу тасманы клей белән тоташтырабыз. Бу медаль. Дуслар, яраткан журналларны укыганда да тукталган җирдә кыстыргыч белән кыстырып була. Менә сезгә журналлар. Әйдәгез. Менә шулай кыстырып була. Менә бу кнопкага басыгыз да и лайкка куегыз. Әйе, дуслар, менә без шундый бәйрәм бүләге ясадык. Кыстыргыч. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.